Көзге кичләр. Мөхәммәд Мәхтиев. Чәчәкләр яз көне, күккә җәйдә, ә көз көне тулы ай, салкын чиста кар кышын. Доген. 13-нче гасыр япон шагыйре. Тырналар китеп бара. Кыш каурилары кагылгач, болытларның күңеле тулды. Рауил Фәйзуллин. 20-нче гасыр татар шагыйре. Шагыйрьләр язгы иртәләр, җәйге зәңгәр кичләр турында язарга яраталар. Һәркемнең үз вакыты, үз мәхәббәте була. Миңа нигәдер көз кадерлерәк. Мин көз көне үләрмен кебек. Авыл көзе. Сугыштан соңгы әле генә киерелеп сулыш алырга җыенган авылның хәлле көзе. Көндез генә ашауга караңгы төшә башлый, нигез салырга, тәрәзәләрне карарга, абзар кураны рәхимсез кышка әзерләргә кирәк. Колхоз басуында инде эш төгәлләнгән, игеннәр амбарга, бәрәңгеләр базга кергән, озын, тыныч кыш вәгъдә итеп, гел караңгыга таба акрын гына җир